Kaynar hit, kaynar hit. Bulgar radyosunda. Kaynar hit, kaynar hit. Bulgar radyosunda. Бушлай тауыш беру системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә. Татар эстрадасының иң кайнар хитларын туплаган. Җырчылар турында кызыклы фактларын җиткерүче кайнар хит тапшыруын башлар вакытта җитте. Сезне ТНВ каналында хәерле иртә дип сәламлим мин, Айсылу Габдинова. Киләсе бер сәгать дәвамында сез яраткан җырларны тыңлап, җырчылар белән татар милләтенең дахи улы, бөек шәхесе Габдулла Тукайны искә алырбыз. Чөнки аның туган көне иртәгә 26 апрель көне билгеләп үтелә. Җырчылар аның нинди шигырьләрен белә, Тукай исеме белән бәйле нинди вакыйгалары бар. Гомумән татар әдәбиятын алар яратамы? Бәйнә-бәйнә сөйләрбез, бездән аерылмагыз. Шуны да искәртик, без бүген апрель ай хит парадының җиңүчесен дә ачыкларбыз. Шуңа да ярышның иң мөһим көне бүген. Серләреңне миннән яшермә дип җырлаучы Ришат Фәзли Әхмәтов белән хит парадыбызны башлап җибәрәбез. Ришат әле һаманда туган яклары Бәрәңге районында икән. Габдулла Тукай иҗаты белән егет нәкъ менә биредә танышкан. Беренче сыйныфта укыганда аның иҗатына багышланган шигъри бәйгедә катнашуы исендә калган. Бала белән күбәләк шигырен сәхнәләштергән идек. Мин бала ролен башкардым. Ничәнче урынны яулаганны хәтерләмим, ләкин сүзләре әле дә истә ди ул. Ришатны бала түгел, күбәләк образында күз алдына китердегезме? Менә шул елмаюыгызны җуймыйча аның җырын тыңлыйк. Серләреңне миннән яшермә. Забарова! Нәрсә булды? Син миңа аңлат, нәрсә булды? Син чемпионатка җыенасыңмы? Булай булса, син чемпионатка бармысың? Шәшкәләрнең үссән соңгысын, соң булса да биргә шуң булсын. Назларынан сискәнеп китәм, бу дөньяда сөю бар икән. Серләреңне миннән яшермәм, юк-барларга борчылып йөрмәм. Мәхәббәттә янмый кем генә, җан сөйгәнем иркәм син генә. Серләреңне миннән яшермәм, юк-барларга борчылып йөрмәм. Мәхәббәттә янмый кем генә, җан сөйгәнем иркәм син генә. Яшәп гөр килеп, сөю белән бәхетне бүлеп, яшик бергә елмаеп көлеп, мәхәббәтнең кадерен белеп. Серләреңне миннән яшермәм, юк-барларга борчылып йөрмәм. Мәхәббәттә янмый кем генә, җан сөйгәнем иркәм син генә. Шикле тумасын, көнләшүләр бердә булмасын. Мин һәрвакыт синең яныңда, яратам бит тагын да. Серләреңне миннән яшермәм, юк-барларга борчылып йөрмәм. Мәхәббәттә янмый кем генә,
mirkem sin gene. Sırlarını minnem yaşırma. Yok barlarda barışılıp yürüme. Mehabette yanmıken gene. Can siganı mirkem sin gene. Mehabette yanmıken gene. Can siganı mirkem sin gene. Can siganı mirkem sin gene. Hürmetli тамашачылар, әйтеп үткәнемчә, бүген апрель ярышының соңгы көне. Сездән активлык сорыйм һәм тавыш бирү тәртибен исегезгә төшерәм. Тапшыру барышында яраткан җырларыгыз өчен шалтыратып тавыш бирә аласыз. Һәр җырның үз номеры бар, аларны сез экраннарда күрәсез. Сезнең яраткан җырыгызга бирелгән номерны җыю и телефоннардан шалтырату бушлай. Шулай ук атна дәвамында 5177 номерына СМС тавышлар юллый аласыз. Татар эстрадасының талантлы башкаручысы Олья Карачурина Габдулла Тукайның «Суонасы» әкиятендә әни образын сәхнәләштергән. Бу хәл әлбәттә мәктәп елларында була. Никтер минем малайны уйныйсы килә иде. Сыйныф җитәкчесен үгетләп тә караганым истә, ләкин әни образында калдым дип елмайды җырчы. Олья шулай ук Тукайның «Тәфтиләү» җырын бик яратуын да искәртте. Аның мәгънәсе һәм шигыренә үк салынган моңы бар дип белдерде җырчы. Олья Карачурина башкаруында үкенми үткәннәргә җыры белән кайнар хитны алга таба дәвам итәбез. Җырчы өчен тавышларны 448 кодына юлларга кирәк.
Хөрмәтле тамашачылар, 2 җырны тыңлап уздык. Вакыт тиз бара. Алия Карачурин әлегә 70 тавыш җыйды. Әлбәттә бу сан артыр дип уйлыйм. Без алга таба дәвам итәбез һәм киләсе катнашучыларыбыз Баламбал, Әнием Гөл җыры белән Сириня Зәйнетдинова һәм Илвина Мөхәммәтова. Әллүки, Зиләйлүк, Тәфтиләү, Бәйрәм бүген, туган авыл, туган тел. Әлеге җырларны Сириня бик ярата һәм башкара. Ул хәтта Зиләйлүкне Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетын тәмамлаганда дәүләт имтиханында җырлаган. Тукайның «Сөй гомерне» дигән шигырен төнлә уятып сорасалар да сөйли ала. Бүгенге татар әдәбияты да җырчыбыз өчен ят түгел. Яңа әсәрләр чыккан саен рецензияләрен укып танышып торам дип белдерде Сириня. Үз изоляция вакытында да күп вакытын китап укып үткәрә икән. Сириня Зәйнетдинова һәм Илвина Мөхәммәтова башкаруында җырышаса 440 кадын булабыз. Бала, кызым, мин күрәм, сине бәхетсезлек көтә. Бәхетсезлек. Сабыр бул, балам, сабыр бул. Сабыр бул, алда барсы да Алла берсе. Кызым, балам. Бал сүзеннән алынганмы, шундый татлы сүз балам. Куанып җирдә яшәргә, күз-сихәттән алам. Бал капкандай булам балам, әнием дибендә эшсә. Балам байлыгым булганда, алтын көмешләр нәрсә. Баланнарда да бал сүзе, ни гашык икән булай. Баланашларны гына кушып бирмәсен Ходай. Баланнарда да бал сүзе, ни гашык икән булай. Баланашларны гына кушып бирмәсен Ходай. Дөньяларым яктыра, куенына сарыламда, кояш кенләшеп тора. Минем өчен иң гүзәл ул, бар дөнья гөлләреннән. Балам дип яратып дәшсә, балтама телләреннән. Алсу алмам бит син минем, алтыным саф көмешем, изге күкләрнең бүләге, иң кадерле кешем. Алсу алмам бит син минем, алтыным саф көмешем, изге күкләрнең бүләге, иң кадерле кешем. Кызым, сез? Кызым, мин бит әйтеп өлгермәдем. Бәхетсезлек артыннан сине олы бәхет көтә дип әйтмәкче идем. Син бит хәзерге вакытта бик бәхетле. Шулаймы? Мин бик бәхетле. Рәхмәт. Алсу алмам бит син минем, алтыным саф көмешем, изге күкләрнең бүләге, иң кадерле кешем. Алсу алмам бит син минем, алтыным саф көмешем, изге күкләрнең бүләге, иң кадерле кешем. Изге күкләрнең бүләге, иң кадерле кешем, иң кадерле кешем.
Хөрмәтле тамашачылар, бүген ярыш бик кызу булырга охшаган. Һәрбер башкаручының да беренче буласы килә. Сез кем өчен җанатасыз? Аның өчен реклама вакытында да тавыш юлап була. Аңлавыгызча, реклама чыгарылышы безнең белән калыгыз. Кайнар хит, Болгар радиосында. Кайнар хит, Болгар радиосында. Түрдән-туры эфирдә кайнар хит дәвам итә һәм сез безнең белән дип ышанам. Үз изоляция безне барыбызны өйгә куып кертте. Әйе, бераз күңелсездер, ләкин бу безнең исәнлек өчен бик мөһим. Һәм өйдә дә вакытны бик файдалы итеп уздырып була. Иң мөһиме ялкауланмаска һәм үзебезгә көн графигы төзеп куярга кирәк. Мәсәлән, 9-ларда йокыны туйдырып торабыз, зарядка ясыйбыз, тәмле итеп иртәнге аш әзерләп, гаиләбезне шатландырабыз, аннары китап укыйбыз, өйләрне җыштырабыз, сәтияниләргә шылдыратабыз һәм башкалар. Шулай ук графигыгызга шимбә иртәне кайнар хит тапшыруында кертергә онытмагыз. Чөнки ничек булса да, безнең ярыш дәвам итә һәм башкаручыларыбыз сезнең тавышларны көтеп кала. Вакытны файдалы, кызыклы итеп үткәрик. Сынга калдым дип моңланучы автор башкаручы Виталий Агапов Габдулла Тукайның әсәрләрен бик яхшы беләм дип әйтмәде. Тик шулай да Шүрәле, Су анасы, Кәҗә белән Сары гакиятләре җырчының күңеленә кереп калган. Виталий Агаповның сәхнәдәге беренче адымнары да Тукай белән бәйле. 1993 елда бөек шагыйрьнең туган көненә багышланган концертта беренче тапкыр чыгыш ясадым дип искә алды ул. Виталий Агаповның «Сынга калдым» җыры белән эфирне дәвам итәбез. Tapmadım senin kebek min güzel çeşkelerini şiir yüzünden Sina kaydım irkem talabana boşup Yetişmedim songa kaladım mihir Sina kaydım irkem talabana boşup Yetişmedim songa kaladım mihir Әхсен абай, Зөһрәнең хәлләре ничексең? Ул килсәгә кияүгә чыга. Yetişmedim irkem bəyələyənsin sin Tırmış yollarını başqa bilən Qayıdıb qayınlarga süyəlib yıladın Sirlərimini bana söylədin Qayıdıb qayınlarga süyəlib yıladın Sirlərimini bana söylədin Yaşlarını sürdü, kulağa şeşke tutup Sizini kutlarga deyip toyga kildi Güzellerini de senin muğu soğuklar Baya gitti şayanı şakalara Güzellerini de senin muğu soğuklar Baya gitti şayanı şakalara İzledim, kopmadım Senin gibi min
Güzel çeşkelerini jir yüzünden Güzellerini de senin mutsuzlar Baya gitti şayanı şakalara Güzellerini de senin mutsuzlar Baya gitti şayanı şakalara Baya gitti şayanı şakalara Әлігінде яңыраған жыр үшін 170-ке яқын тауыш келді. Нашар түгіл. Ләкин бүгін халит кішкені шуңа да бұсан тоғында артса, мен әбігірек та Виталий Агапов бик шуат болыр еді. Сіздің үшін бұл хиш тауыр түгіл. Менің ойлауымша, бұл башқарушының ижатын яратушылар шақты көптір. Шоларының әр бірісі унар тауыш юласа да, Виталий Агапов жеңуші бола алыр деп ойлаймын. Тауыш беру қағиделерін айтып өттім, ләкин тағын бір қат есігізге түшірем. Жыр барышындағына түгел, топшыру барышында бір сағат дауымында тауыш бере оласыз. Шалтыратып, һәм SMS юллап. Шунысында айтерге керек, үй телефонларынан шалтырады бұшылай. Әр жырның мақсус коды бар, оны сіз жыр барышында экраннарда көре оласыз. Мен сізге ярышта оңышылар тілім. Яратқан башқарушығызға Бұлғар милли премиясын алырға ярдәм етіңіз. Винарис Илигит рус мәктәбін тәмамлаған. Ләкин мұңа қарамастан жыршы Ғабдулла Тукай ижатты һәм шәхесі білән бик яхшы таныш. Қазанға бірінші тапқыры келгеш, Ғабдулла Тукай исеміндегі филармонияға бардым. Соңынан оның исеміндегі мәйдан, урамы, скверлар барлығын білдім деп сөйледі Винарис. Ғабдулла Тукай ижатына келгенде, жыршының шиғырларын, әсерлерін біле, ләкин яттан сөйлеп шыға алам деп ойламай. Біз сен ашанабыз, Винарис. Үйде отырғанда вақытыңны бушқа уздырма, Тукай шиғырларын ятла. Қойнар хитта біріншілікні яулауыңа да ашанабыз. Мұның үшін 5177 номерына Винарисның кодын юлларға керек, яки шалтыратып тауыш юлларға. Мәлігем, шиялікті жанын таңлай. Махмутова, жәй бітәбей, клипті шәресі бар. Сен вообще нормальный кіші ма? Сен вақытның көп мекенін білесің ма? Ертеңгі сағат 4. Махмутова, жәй бітәбей. Білесің ме? Менің клип шундай болырға тиіш. Şiye pişen, şiyelikte tanıştık. Kızıl şiyelerine para, senin bilen kavuştuk. Yerimleri şiye gibi, balık tatlılığına. Senin aşağı şandın bin, mehbet saflığına. Здравия желаю, ГАИ города. Почему так громко? Нарушаем 5 утра. Kollemi. Камеру убери. Давай громче. Yerimleri şiye gibi, balık tatlılığına. Senin aşağı şandın bin, mehbet saflığına. Клипларны олай қазір түсірмейді. Клиплар креативный болырға дейш, спортивный. Клиптан шок болырға дейш. Жарар. Şiyelikte kıyaş düşen, sibi balkıp nurları. Ömürde de min unutmam, bu dünyada sin varım. Yerimleri şiye gibi, balıkın tatlılığına. Senin aşağı şandın bin, mehbet saflığına. Yerimleri şiye gibi, balıkın tatlılığına. Senin aşağı şandın bin, mehbet saflığına. Ну, сядешь? Вообще нету.
Sana gül yarab bulmaya yindir. Потому что senin идеяларың шиша түгел. Nişini şartı bilin. Şiyalıklara kadırızga, şiyalıkta kuvaktı. Kızıl şiyelerini salam, bezdirgelep yuvandım. İrinler şiye kebe, balık kaptatlığından. Senin aşağı şandın min, mehabet saflığından. İrinler şiye kebe, balık kaptatlığından. Senin aşağı şandın min, mehabet saflığından. Narif, anda kamaz kildi. Şiye bilen. Точно, benim klip şia turunda bir. Bu şeylerle bana da yapar ya. Кто заказывал шияны? Заходи. И вишенка на торт. Рахим и Тегис. Мы пришли. İrinler şiye kebe, balık kaptatlığından. Seni aşağı şandın min, mehabet saflığına. İrinler şiye kebe, balık kaptatlığından. Seni aşağı şandın min, mehabet saflığına. Seni aşağı şandın min, mehabet saflığına. Instagram төрле ризыклар белән тулган. Монсы бүген бәлеш пешергән икән. Бу башкаручыбыз бүген балык ашаячак. Гомумән, ашарга пешермәгән кешеләр дә төрле рецептлар белән бүлешә башлады. Кысык. Шулай итеп, күп кенә кеше яңа һөнәр дә үзләштерәчәк. Пешекче һөнәрен. Бик күп гаиләләр бу ситуациягә шатланып та куядыр. Әни өйдә, әни көндә тәмле ризыклар белән куандыра. Шулай итеп, шушы чор гаиләңә игътибар, наз бирү өчен дә бирелгән кебек тоела миңа. Кәефләрегез күтәренке булсын. Кадерле дуслар, инде әйтеп үткәнемчә, бүген безнең хәлиткеч көн, бүген без апрельгә нәтиҗәләр ясаячакбыз. Әйдәгез әле таблицага күз салып, әлеге минутларда сезнең лидерларыгызны ачыклап үтик. Гадәттәгечә соңгы тапшыруда ярыш кызу бара. Беренче урын өчен ярышалары Ришат Фазлиәхмәтов һәм Венера. Ләкин Ришат әлегә 700 тавышка күбрәк алда. Өченче урында шулай ук лидерлар рәтендә әлегә Сирина Зәйнетдинова һәм аның кызы. 4нче урында әлегә Илгиз Хәсәншин. Ләкин белеп булмый, Айлин да тапшыру ахырында беренче булырга мөмкин. Барысы да сездән тора. Венера татар әдәбияты һәм гомумән классик әсәрләргә гашык кеше. Җырчы көне-төне китаплар укып ятала икән. Габдулла Тукай иҗатына килсәк, Венера аеруча аның әкиятләрен ярата. Су анасы һәм Шүрәлене катнашучыбыз кичкенә чакта ук ятлаган. Әлбәттә, бар татарның йөрәк түрендә булган туган тел шигырендә яттан белүен искәртте. Дуслар белән җыелышкач, нинди дә булса уен уйнаганда, биремдә җыр-җырларга кирәк булса, мин аны башкарам дип аңлатты Венера. Әлегә биремнәре юк, шуңа китте мәхәббәт, китте җырына тукталыйк.
Китте, мәхәббәт китте ди Венера, сезнең тавышлар килеп тора, хөрмәтле тамашачылар, без хит парадыбызна дәвам итәбез. Арсен Камакаев Габдулла Тукай иҗаты белән әле дә таныша, чөнки балалар мәктәптә укый. Шуның белән бәйле рәвештә җырчы татар әдәбияты белән тыгыз элемтәдә тора. Габдулла Тукайның әсәрләрен балаларыма да укыйм. Шүрәле һәм Суонасы әкиятләренең кайбер өлешләрен алар яттан белә. Кызык сынуларын күреп сөенәм дип уртаклашты Арсен. Җырчыны урамда яки башка җирдә күрсәгез, туган тел шигырен сөйләвен сорый аласыз. Ул аны яттан белә икән. Сине очратканга җыры белән хит парадыбызны Арсен Камакаев дәвам итә. Гадәттә, ойның соңгы чыгарылышы бик кайнар үтә. Ай буе тавыш бирмәгән тамашачылар активлашып, яраткан башкаручылар өчен җан ата башлый. Йолдызлар социаль челтәрләрдә тапшыру алдыннан тавыш бирегез дип язмалар куялар. Иң кызыклы һәм дулкынландыргыч ул нәкъ шушы тапшыру. Барлык башкаручыларыбызга уңышлар телибез, җан атарларга активлык, җитезлек. Һәм исегезгә төшерәм, безнең тавыш бирү процессына бернинди катнашыбыз да юк. Алга таба дәвам итик. Зәринә Асылкаева 5нче сыйныфта Габдулла Тукайның Шүрәлесен йылы ятлаганы исендә калдырган. Юк, Шүрәлене дә, былтырны да кызганып түгел,
әсәрне истә калдыра алмыйча. Ниндидер конкурста катнашырга тиеш идем. Укытучы бер көн эчендә ятлап килергә кушты. Әллә борчуыдан әсәрнең сүзләрен буты идем дип көлә Зәринә. Ләкин бәйгедә беренче урынны яулый, жюри әгъзалары кечкенә кызның зур әсәрне сөйләп чыгуына таң кала. Хәзер алар Зәринәнең җырлавына таң калыр иде. Мөгаен. Чәчәкләр җыры белән кайнар хитны Зәринә Асылкаева дәвам итә. Тыңлыйк. Зәринә Асылкаевның «Чәчәкләр» җырын тыңлап үттек. Хөрмәтле тамашачылар, безнең тапшыруыбыз турыдан-туры эфирда бара һәм сезнең тавышларыгыз онлайн режимда килеп тора. Әйдәгез әле таблицага күз салып, аларны тагын бер кат карабызык. Һәм инде беренче урыннардан түгел, соңгы урыннардан башлыйк. Айлин, Виталий Агапов, Винарис Илигет. Сезнең игътибарыгыз аларга җитми, хөрмәтле тамашачылар. Аларның номерларын язып алыгыз да, тапшыру ахырына кадәр аларга да булышыгыз. Безнең беренче эшлектә үзгәрешләр күренми, шулай ук Ришат Фәзли Әхмәтов беренче, Венера әлегә икенче, 1000 тавыш аларның арасында. Без дәвам итәбез. Театр яктылыкка, нурга илтә, кире юлга җибәрми, уңга илтә.
Илгиз Хәсәншинға Габдулла Тукайның театр шигырь якыны һәм җырчы аны яттан белә икән. Шулай да Илгиз бөек шагыйрьнең кайбер әсәрләрен аңламавында яшерми. Авыр тел белән иске татар телендә язылган әсәрләрен укырга алынмында. Олыгайга шакыл кергәч, мин дә аңлый башлармын дигән өмет белән яшим дип шаярта ул. Гомумән алганда Илгиз өчен Тукайның туган көне татар теле бәйрәме. Бу көнне социаль челтәрләрдә шигырьләр, видео язмалар ләләр, аларга карап татарда үзе өчен горурлык барлыгы сизелә дип аңлатты башкаручы. Илгиз Хәсәншин шәйле табынга чакыра. Тыңлык һәм әлбәттә җырчыны тавышлар да юлый. Илгиз Хәсәншин ничә тавыш җыйды? Игътибарлы булдыгызмы? Илгизне һәм башка җырчыларыбызның җанатарларына уңышлар вакыт әле бераз бар. Аның эчендә дә күп нәрсә үзгәрергә мөмкин дип уйлыйм. Шуңа тавыш юларга нинди ысул бар, барысы белән дә кулланырга кирәк, ә без алга таба дәвам итәбез. Габдулла Тукай диюгә Айлин беренче итеп Шүрәле киятен искә төшерде. Сыйныф белән әлеге әсәрне укыганда, кити-кити сүзләренә җиткәч ничек көлгәнебез әле дә истә ди ул. Шулай ук җырчы Габдулла Тукай истәлегенә багышланган чараларда чыгыш ясарга яратуын да искәртте. Җырчы фикеренчә, мондый бөек шәхесләрне туган көннәрендә генә түгел, гадәти тормышта да онытмаска кирәк.
Жан Қайым жыры білән хит парадны алға таба Айлин дәвам итә. Айлинның коды 446. Әлеге жыры бүгінге соңгысы. Кай вакыт җәнчеләр җаваплылыктан кача ала, әмма бу ул очрак түгел. Банкны басу буенча эш кузгатылган, шикләнүче җәнчеләр тоткарланган, тикшерү эше бара. Сәгатьнең телләре саны мизгелләрне, көннәрне, төннәрне берәмләп. Вакыт җитми кала һәр чак, көткән чакта озак, туктап торган сыман килеп җит. Җанкаем, икәсин һәм мин, онытырбыз дөньяларны. Беркая сине җибәрмим, ашыктырмыйк вакытларны. Җанкаем, икәсин һәм мин, онытырбыз дөньяларны. Беркая сине җибәрмим, ашыктырмыйк вакытларны. Гелдә синең белән генә тәмам бөтенләйгә ынтыласым килә бер генәм. Эрет назлы куеныңда, кайнар кочагыңда, сөю чагында иркәләп. Җанкаем, икәсин һәм мин, онытырбыз дөньяларны. Беркая сине җибәрмим, ашыктырмыйк вакытларны. Җанкаем, икәсин һәм мин, онытырбыз дөньяларны. Беркая сине җибәрмим, ашыктырмыйк вакытларны. Җанкаем, икәсин һәм мин, онытырбыз дөньяларны. Беркая сине җибәрмим, ашыктырмыйк вакытларны. Җанкаем, икәсин һәм мин, онытырбыз дөньяларны. Беркая сине җибәрмим, ашыктырмыйк вакытларны. Кадерле дуслар, бойның ярышы тәмам, тауыш бирүне туктатабыз. Һәм шуннан да лайыклы, иң талантлы башкаручыбыз җиңәчәк дип өметләнәбез. Аның исемен белгәнче рекламаны карабыз. Бер кайда китмәгез, безнең белән калыгыз. Кайнар хит, Болгар радиосында. Кайнар хит, Болгар радиосында. Бар күңеллелек дөньяда бар бер бәүлегән бүген. Нәрсәдән бу мин беләм, бәйрәм бүген, бәйрәм бүген.
Турыдан-туры эфирда хит парадыбыз дәвам итә, һәм бүген бездә шигърият бәйрәме генә түгел, тапшыруыбызның җиңүчесен дә ачыклау көне. Һәм тапшыруыбызның кульминациясенә якынлаштык, айның җиңүчесен ачыклар вакыт җитте. Уннан алда бу атнаның җиңүчесен билгелик, ул Ришат Фәзлиәхмәтов. Шулай кой барышында иң күп тавыш җыючыларны да карабызык. Беренче атнада ул Венера булса, калган атналарда барысында Ришат Фәзлиәхмәтов. Һәм кайнар хитның ай җиңүчесендә ачыклык, ул инде аңлавыгызча Ришат Фәзлиәхмәтов. Котлыйбыз, апрель аеның иң кайнар хиты сезнеке. Кадерле дуслар, изге Рамазан айы белән тәбрик итәм. Күңел тынычлыгы, түгәрәк бәхет телим. Сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау булашам. Мин Айсылу Габдинова, мин сезне яратам. Бушлай тавыш бирү системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә. Кайнар хит